Хәерле көн дуслар, мин Казан ратушасына килеп чыктым. Монда бик матур чара була. Шәрек базары халыкара фестивальнең ачылышы була. Я ведущий, английский ведущий этого мероприятия. Виктория, а вы какую страну представляете? Нигерия в Африке. Я медицинский студент в Академии Казанского института. Төрле милләт вәкилләре. Менә Төрекмен гаиләсе белән таныштым. Исәнмесез? Татарча беләләр. Таныштырсагыз үзегез белән, сез татар ханымы бугай? Benim ismim Aliye. İptaşım Kimra. İki kızımız. Kızlar gimnaziyada okuyorlar, kızlar Tatar şehbesi. Siz Şərik bazarında bugün birinci tapkırmı? Her yılda katlaşasınız mı? Her yıl. Нәрсәсе белән сезгә ошый бу базар? Bu konsertlar bik matur bular, şimdi böyle duşevli bular, koloritli bular. Быелгы Шәрик базары ниндирәк булачак? Әйбәт булачак. Һәр вакыттагыча. Ничә илдән вәкилләр килә? Безнең фестивальдә гомумән быел катнаша 60 милләт вәкиле, 40 ир һәм Россия 20 төбәге. Кадерле кунаклар урыннарны ала башладылар. Халыкара милли мәдәниятләр фестивален башлап җибәрәбез. Once again, the thousand-year-old beauty of Kazan, the guardian of the culture of the Eastern peoples, opened her arms to the guests and participants of the unique festival of the International Cultural Cooperation. يرحب بكم إقليم تتارستان الحافل بالتراث متمنيا لكم السلام والازدهار. اليوم نفتتح المهرجان الموسيقي الدولي الوحيد من نوعه في روسيا بمشاركة فنانين من مختلف أنحاء العالم الشرقي. Elbette kararıyız, sıklanabız. Hem yıldan yıl, mene bugün ele birinci, mene bu aşı tantanasında da Şərif bazarının şahırdılar, gittik. Bir küp konaklarını gördük, şundan da yıldan yıl hamında derecesi üskendeye görünüp durar. Şunun kadarlık kişiler, kelgen konaklar, bigrekte katnaşucular bu denillerden şu kadar yukarı derecede ikenligin kütüp şunu ispatlarga tırışıp barıp katnaşırga televleri görünüp durar. Biləsizmi, bir kirəkli proyekt. Bu, xalq üçün kirək. Bu, üzünə görə dostluğumuzla, tuğanlığımızla nə qədər atırğan çağalarından birisi deyib qarşılıyor. Onun əliştəligin ağnaya bitirəsi var. Onu öyle nıklap, anlap, indi onun mastabın nindi ikenligin, hem kileşegi bigrek de alı ikenligin sizle, işteligi yıldan yıl bayıp bara. Tatarının menefsusu adımının, Tatarının adımı, Respublikamızın, Rusya'nın jilke buluğu, Rusya'nı saklap kalatırgan, susundu
табыш белән, шушындый уңыш белән, шушындый катты инде канатланып очып бара торган Татарстаныбыз Россияны якларга, Россияны ныгытырга, Россияны инде дөнья күләмендә дөнья масштабында чыгарырга әзер һәм булдырады. Кунаклар килде. Шарик илләрдән, чит илләрдән. Һәм менә шундый чаралар безгә хәзер безнең заманда бик кирәкле, әһәмиятле һәм киләчәктә дә уңышлар телибез. Әлеге фестивальләр аша без төрле милләтләрнең, төрле халыкларның мәдәнияте белән танышабыз. Аларның мәдәниятләре аша шушы милләт хакында күбрәк беләбез. Һәм әйтер идем, менә Шәрык базары фестивале кысаларында үткәрелә торган чаралар елдан-ел киңәя бара, зурая бара. Һәм мин монда әйтер идем, Рәшид Вахапов исемендәге фондның шуның кадәр киң класслы эшчәнлек алып баруын. Менә бер карасаң, шундый зур чараларны бер фонд башкарып чыга.